Siz her birigizde avuldan çıkan, avulda işleysiz rayon üzerlerinde. Hem Tatar işmekeri bularak barıgızda üzere tecrübe ortaklaşırga tiyişti Vasıl Şeyhreziyev. Jiyin şunu maksat etip koyada. Avulda iş negizde bir türlü. Sütçülük, iginçilik, kim aşlamanı koydan ala, traktörün nerse bilen remontlayım, bir-birin bilen haberleşip turu, uңышlı tecrübe bulur idi diler. Bugün günde samstiklar degende bir karaganda avrulup, ikinci karaganda endi bizge bu bir mümkünlük tağındanlıqırak, sifatlara hükümette dürüstürek para yerdenlerin aktarı deyip. İkinci karaganda özümüzün de mümkünlükler bolar. Şuna göre varsa da birge doğru gelir deyip. Allah nasip etsin. Jiyinning birinchi günün fikir alışu meydançıklarından başladılar. Gün qadağında bizneska sanksiyalarının tesiri. Bugün günde bir 30'lap kanimatka var indi, sportivniy atlar var, prostoy atlar var, jigep beruvler bilan shug'ullanamiz. Ham kuni kichkina atlar da var indi. Biz o'ylagancha atorchi dedagina tugul, bu sanksiyalar butun narsaga viloyat etacak. Butun narsa qiymatlanib boradi bitindi. Importni обязательно alırga demagan bitindi. O'zimizda o'sgan shuluk ochliqlardan ilerden yasalgan shuluk ballar, iler butun narsa var. Prinsipalar bilan chiqishlanarga bo'lar. 2001 yıldan beri biz işleyimiz şunda. Bizning выпечка булгач, endi onlar kıybatlansa da biz onu pişirip turabız. Biz endi turuşabız, özümüzning saqlab turgan şul endi kuxnyabызны endi şul endi выпечка татарский национальный кухнядан saqlab kalubызны. Nindegina kıybatlansa da, nişikine endi haklar artsa da biz barıp da endi turuşabız işlerge işleyelsek yaraydı, конечно. Тыңлап карарбыз, кайсы районнардан нәрсә белән заниматься итәләр, нинди продукция выпуска итәләр. Ну инде үзебезнең районда булган птицефабрикаларыбыздан, үзебезнең районда булган фермерларыбыздан арга тырышырбыз дип уйлыйм. Ну инде булмаса, Балар белән дә заключательбез договорлар. İkinci түгәрәк өстәлдә исә төбәкләрдә заманча технологияләр ярдәмендә җиләк, җимеш үстерү серләре белән бүлешәләр. Әйтик, Миләүшә дәүләтчене алмагачларны интенсив бакчада үстерә. Санкцияләр аларга да кагыла. Ашламалар кайтып җитмәгән. Ул проблемалар хәл ителә торган, бөтенесе дә хәл ителер, бөтен нәрсә дә әйбәт булыр дип ышанып калабыз. Без үзебездә дә бакчаларда шулай ук шундый ук матур җиләкләрне үстерә алабыз икән, шундый ук кура җиләге, шундый ук җир җиләге менән бездә алмалар була. Шулай булгачтан югалмабыз. Чувашия эшмәкәрләре цифрлы программа ярдәмендә станоклар ясый. Алар үзләре үк импорт техникасын алыштыра булып чыга. Раньше, допустим, мы брали где-то импортные комплектующие, где-то. Элек без детальләрне чит илдән ала идек. Хәзер яңа шартлар төбәкләр арасында кооперация алып барырга мәҗбүр итә. Кайдандыр подшипник, кайдандыр шестеренка алабыз. Совет чорындагы шул элемтәләрне яңадан кайтарырга кирәк. Мондай очрашулар алар бик кирәк, бик аларның файдасы күп. Бу очрашулар биткәч, аннан соң без күбесе белән алар белән договорлар белән, значит, алмашабыз инде. Бу чаралар бик безгә зур файда. Җыенда яңгыраган тагын бер әһәмиятле фикер татар эшмәкәрләренең туган авылларын саклауы. Һәм инде без сезгә зур рәхмәтле, менә шушы татар булып, татар авылларын нигезләрен саклап калып. Чөнки инде әгәр дә син авылда эшлисең икән, табыш табасың икән, хезмәт хакы түлисең икән, ул үз авылын саклауга бара. Bir hatanı düzeltürüşümü, bakşalarını alıp barışımı, meşitlerge verilişimü, alar varsa da bir-birisi bilen beylenge. Bütün Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены 3 көн дәвам итәчәк. Иртәгә кунакларны Буа районына алып китәләр. Андагы авыл эшмәкәрлеге үрнәкләре белән таныштырачаклар. Җомга көненә зур пленар утырыш планлаштырыла. Шулай ук авыл продукциясеннән күргәзмә ярминкә оештырылачак. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.